Татар сүзі бәйгесі жеңушілері Ғабдулла Тукай. Туған тіл. И туған тіл, и матур тіл. Әткәм, әнкәмнең тілі. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туған тіл аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. Апрельнең кояшын башкача тоясың. Ул тере, ул яшәү хакында җыр кебек агыла, күзләргә кагыла. Нык сөю яралган чагында җиләс күк киңлеген мең кабат иңләгән кошларның баранда куәте. Ул шундый яп-яңа, аннан җир уяна һәм яшәү ярала тетрәтеп. Сулысы, тоясы, шул апрель кояшы бу җиргә Тукайын җибәргән. Халкына кайтсын дип. Дөньясын ватсынмый мең кабат яшәргә, җиңәргә. Очрашу. Төн уртасы. Ишек шакый берәү. Апрельнең соңгы көннәре. Юкса күптән юк иделәр безгә Тукай әфәнденең килгәне. Ишек ачтым. Бергә каһвә эчтек. Төне буе шигырь сөйләде. Ул киткәндә бер үкенеч булып, җирдә калган икән сөйгәне. Тынып калдык. Тынып торды бер мәл. Ютәлләде яна булды. Сораштырды. Яшти, ничек диеп, сезнең яңа гасыр буыны. Сау буллашты. Юлга чыгып китте. Бер борылып бакты. Түзмәде. Уфуктагы алтан яктысыннан карап тора Тукай күзләре.